Татарның өстәле тәмле ашлар белән тулып тора. Чөнки без бик кунакчыл һәм аш суга оста халык. Тик ризык күп булгангамы, соңгы вакытта кешеләр бик сойлана башладылар. Я монысы, я тигесе ошамый. Күпләрдә ябыгу чире бүген. Диета тоту модасы китте хәзер. Тазасы да, ябыгы да шуның белән шөгыльләнә. Ә менә алтын балык кызлары ашау диеп яшәмә, яшәү өчен аша дигән кагыйдәне өстен күрә. Иркенләп утырам бүген Лисия. Бер каяда ашыкмыйм, балансларны тапшырдык, күңелгә рәхәт булып китте. Иде бер тәмләп сөйләшеп, чәй эчеп утырыйк әле. Тынычлап утырасың килсә, Гөлия, телефоныңны сүндереп куй. Я бер күңелсез хәбәр килер. Кичәне безнең авылда янгын булган. Янгын сөндерүчеләргә Алла ярдәм бирсен. Үзләренең гомерен куркыныч астына куеп, күпме кешеләрнең тормышын саклап калалар. Янгынчыларга багышлап музей оештырмакчылар икән. Мин дә Илсөяр Зәйнулловнага фотолар илтеп килдем әле. Исәнмесез, Илсөяр Зәйнулловна? Ничек хәлләрегез? Хәлләр ярый, Аллага шөкер, үзегезнең хәлләр ничек? Янгын сөндерү бүлегендә бик күп еллар эшләгән ветераннар турында мәгълүмат җыясыз дип ишеттем. Музей оештырасыз икән. Менә шуңа мин дә үземнең туганым турында фотосурет алып килгән идем. Кирәк буламы ул? Кирәк, бик зур рәхмәт. Ишетеп шушылай килгән өчен үзебездә эшләгән ветераннарны тарихка алырга кирәк. Булай дөресрәк була инде ул. Элекке эшләгәннәрне генә түгел, бүгенге дә кертеп калдырырга кирәк. Менә мәсәлән, Гаяновлар гаиләсе Илшат Альбертович бездә эшли. Мин сезгә тагын фотография алып килдем музей өчен. Менә Илшат Альбертович безнең бик күп монда эшли инде. Күптән түгел Турциядан кайтты стажировкадан. Ансын Илшат Альбертович үзегез сөйләп китсәгез бик әйбәт булыр иде. Әйе, теге елны Татарстан белән Төркия заключательный договор. Шул договор буенча Татарстаннан ноябрь айында 5 пожарныйлар 21 көнгә киттеләр Турцияга. Яшадык без отельдә, укыдык. Турцияда Измит городта бар укытучы центр инде пожарныйларның. Андый центрлар бөтен Турцияга 2 аларның. Яңа техникаларны күрсәттеләр. Ничек аларның пожарный частьларда эшләве ясалган инде. Ничек кешеләр дежурствода булалар. Төркия белән безнең аерма килеп чыга, аларның пожарная охрана ул добровольно килеп чыга. Ә бездә военизированный. То есть аларның пожарныйлар 50 яшькә служить итәләр, эшлиләр инде, дөресләп әйткәндә. Бездә 20 ел стаж служить итәләр пожарная охранада. Бездә приказ буенча аларның трудовой договор буенча килеп чыга, трудовой контракт. Карадык, аларның техникаларын нәрсә анда әйбәтрәк бар. Уже менә һәр килеп чыга бит инде субъектлар, Россия субъектлары үзләре һәр пожарный машиналар, техникаларын заказ итәләр үзләренә. Шуларны заказ иткәндә уже качан менә күзең белән күрдең, улларың белән тотып карадың ул яңа техниканы. Уже заводта әйтә аласың, менә шул илдә күрдем, менә безнең машинага кирәк менә бу. Или кешеләргә кирәк менә мондый кием пожарда, мондый аппаратлар. Бу елны булды 21 ел стажыма. Башлаган им службаны 91 елны, курсантым Свердловской пожарно-технической училищеда. Илшатның хатыны да күптән безнең службада эшли, диспетчер булып. Менә шулай. Андый семьялар бездә бик күп. Менә аларны да тарихка кертеп калдырырга кирәк. Илшат, белсең, бүген суткада шундый арыдык. 8 тапкыр пожарга чыктык. Таңсылу һәм Илшат Гаяновлар 94 елдан бирле бер тармакта эшлиләр. Таңсылу прапорщик, 89 янгын сөндерү бүлегендә радиотелефонист. Илшат подполковник, шәһәр янгын сөндерү штабының 1-нче смена җитәкчесе. Эштә таныштык. Мин анда урнашканда ук Илшат кырыс, таләпчән җитәкче иде дип искә ала Таңсылу. 2 малай үстерәләр. Улысы Эмилгә 20, ә кечесе Булатка 4 яшь. Җәй көннәрендә гаилә белән велосипедта җилдерсәләр, кыш көне чаңгыда шуарга яраталар. Башта эшләгән вакытта шундый фикер белән килгән идем. Беренче тапкыр пожардан кайткач, пожарныйлар кайткач, пожарный профессия героическая дип. Шул фикердә хәзердә инде 19 елы була. Пожарныйда эшләгәнгә шул фикердә калам мин. Бер пожарга чыкканда да бит ул ни тора. Менә безнең
укулар булганда, учениялар булганда, менә АКП лестницалардан менгәндә, ул высоткаларга менгәндә, менә үзем дә менеп карадым. Ул башкач менә булай селкенеп тора, әз генә җил булса да. Герой кеше генә эшли ала пожарный булып. Миннән дә бик күп тора, синнән дә бик күп тора. Бик зур пожарларда син башлык булып, полный руководить итәсең пожарлар белән. Әле ул пожарга гына кирергә түгел бит, ул бит әле бөтен информация синнән булырга тиеш, әйме? Вакыт табып барысында бөтен информацияны бирергә кирәк вакытлыча. Миңа инде һәр минутны әрәм итмичә аны машиналарны җибәрергә кирәк, аннары Казанга барысында бөтен информацияны җибәрергә кирәк, бөтен документацияны. Шулай да Илшат, барыбер инде үзебезнең эшебезне без яратып эшлибез, әйме? Бу мөлаем ягымлы ханымны урамда күрсәм, бер дә иратлар белән бер рәттән җаваплы эштә эшли дип уйламас идем. Аның бурычы янгын турында хәбәр килеп ирешү белән радиотелефон аша янгынчыларны юлга чыгару. Чөнки чыбыкның икенче очында кеше гомерләре. Гаиләдә икеңдә бер эштә эшләүне Илсия, мин күз алдына да китерә алмыйм. Бизнес булса бер хәл инде. Шундый тәмле чәй тома кипкән икән. О, Гали апа, исәнмесез? Чәй эчәргә килдегезме әллә? Чәй эчәргә килдем, исәнмесез? Безнең янга, Гали апа, сөйләшеп утырабыз. Бик рәхәтләнеп, менә алтын балыкларны шыраттым бит әле. Алтын балыкларның да нинди әле? Хыялларын тормышка ашыра торганы. Гали апа, менә синең нинди хыялларың бар? Я, әйтеп сал әле. Хыяллар күп инде ул. Хыяллар күп. Мәсәлән, мин бик сәяхәт итәргә яратам, ләкин әлемнә Тадж-Махалда булганым юк. Һәм Кытай стенасыннан җәяү йөрисем килә. Сезнең системада нинди хәлләр, ниләр җимереп ятасыз? Мин инде уку өлкәсендә дә эшлим, мәктәп психологы булып, һәм шулай ук спецүзәктә авырулар белән. Урамда яшеллектән күчәбез көзгә, без инде көтәбез, безнең инде организмда көтә хәзер кышны. Ягъни организмда үзгәрешләр башланган вакыт бит бу. Күпләр бит көз аенда сагышка бата, елап та ала, депрессиягә чума. Менә аннан ничек чыгарга, Гали апа? Язгы көзге депрессия инде бу. Була уландай хәлләр. Аннары соң табигатьтә менә шундый циклларның үзгәрүе безнең организмга тәэсир ясый. Көз көне нагрузка безнең бик күп көчәя. Гаиләдә я балаларыбыз укырга керә, я оныкларыбыз укырга керә. Шуңа күрә балаларга да тәэсире бик көчле моның. Чөнки ул җайлашырга тиеш. Кичә мин нәкъ менә әлеге теманы тыңлаган идем телевизордан. Профессор, психолог Николай Козлов аңлатты аны. Беләсезме, ул көзге депрессиядан чыгуның юлларын каян табырга ди. Иң яхшы файда бирә шопинг. Гади магазиннарда йөрү. Әлеге көзге депрессиядан чыгарга ярдәм итә икән. Һәм күбрәк яктылык булу. Электр энергиясын, ягъни утның күбрәк яктыртуы, менә ул бик уңай тәэсир итә икән. Спорт белән шөгыльләнегез, спорт клубларга барыгыз. Башка шәһәрләрдән аермалы буларак, хәзер бездән инде сукмаклар бар, шулай бит. Махсус җәяү йөри торган. Ул шулман буен карагыз әле аның гүзәллеген. Без иренәбез. Автобус белән соңгы тукталышка кадәр барырга һәм шуннан җәяү кайтырга. Кызлар, әйдәгез, гел сөйләшеп кенә утырмыйга әле чәйләр суына бит. Әйдәгез, тәмле итеп чәй эчәбез. Үзәк китапханәдә эшләүче Роза Хәмидуллинаны беләсезме? Ай, аш суга оста да инде. Аның салатларының тәмлелеге менә дигән уңган хуҗабикә. Аның язган шигырьләре дә бик матур. Җир йөзенә кирәк кеше, кемнедер сөендереп, агач үсә, яфрак яра, табигать киендереп. Үсә кеше, яши, көлә, дөньяга тавыш биреп, сулар сибә өмет өсти үскән агачка килеп. Зур өметләр белән яши, тормышның тәмен белеп, агач яфракларын коя, бәгырен телеп-телеп. Ашыйсы инде охшалган, уйналган уенчыклар, коелган яфрак шикелле өстәлә җыерчыклар. Яшәгәндә яшәй икән, үкенмәслек иттереп, саргайган яфракларны да куй күзләрен киптереп. Исәнме, Роза? Исәнме, Илсия? Әйдә, бик уңышлы килдең. Үт әле, үт. Туган көнең белән котларга кирдем әле. Рәхмәт. Кулларым буш түгел. Әйме, ала алмыйм чәчәкләрен. Ярар, киргез. Алайда Илсия почта ящигеннән кулың аенда гына хатларын алып бит әле. Ярар, хәзер. Бәлки хаты, газетасы бардыр. Бу көннәрдә котлауларны бик күп алгансыңдыр инде. Монда. Сиянин дилеп телеграмма бар әле монда. Шулай мыны, әйдә өйгә кергәч бергә Казаннан. Көз йомгаклау бит, йомгаклыйбыз. Менә шушы петрушкаларны мин кышка дип әзерләп куям. Менә шу пакетларга тутырам да, әйме.
морозилкаларга солам. Кыш көне улыма да, кызыма да, үзебездә менә рәхәтләнеп, шушы петрушкалардан, витаминнардан авыз итәбез. Морозильникка куясың. Морозильникка шушыны куям да мин, бик рәхәтләнеп ашыйбыз. Илсия, әле бит кызларда килмәкче иде, туган көн бит әле минем. Син белеп килгәнсеңдер, әйеме? Шамаладым. Шулаймы? Менә әлегә кызлар килгәнче бик тиз генә әйттереп без синең белән менә шушы помидорлардан салат ясап куйыйк әле. Сине гел китаплар арасында күрергә күнеккән. Роза ничә ел китапханәдә эшлисең инде? Китапханәдә Илсияр беләсеңме, бер дә уйлаганым да юк иде кебек, ләкин менә юбилейлар алдыннан, туган көннәр алдыннан уйлана икән ул. 28 ел вакыт үтеп киткән. Әле син шәһәребез язучылары өчен библиографик күрсәткечләр төзү белән дә шөгыльләнәсең. Алар ничә булды инде? Алар 200-гә якынлаша бугай инде Илсия. Бу эшкә мин 2000-нче елларда алындым. Эштә ни яңалыклар бу араларда? Эштә китапханәченең эштә яңалыкларсыз булмыйдыр инде ул. Китапханә эше, төрле кичәләр, чаралар үтеп торганды бездә әйеме. Берсеннән-берсе яңа китаплар да туды менә хәзер. Мин әле синең төрле кичәләрдә бик матур итеп шигырьләр укыганыңны беләм. Син аларны үзең язасың бит. Шигырьләрне үзем дә язам, ләкин язучыларның шигырьләрен дә укырга яратам мин. Чынлап та яшьтән үк киләчәк, күптәннән балачактан үк шигырьләр укырга яраттым. Бәлки менә шушы яратуым мине шигырьгәткә алып килгәндер дә. Әле берничә ел элек мин сине гел мәктәп ишек алдында да күрә идем, бик еш кына. Соңгы араларда күренмисең, балаларың бик зур үсте бугай. Балаларымның инде төпчеге кызымның Рәйләнең дә мәктәп бетергәненә 5 елдан артык вакыт үтеп китте. Ул инде менә шушы арада кайыны бетерде, кияүгә, тормышка чыкты һәм ире белән хәзерге көндә үзем туган шәһәрдә Яшел Үзәндә яшәп ята. Улымның инде мине безне аныклары белән дә сөендерде. Аның бер улы да бар, әмиребез дә үсеп килә безнең. Сез әби белән бабай аласыз? Әби белән бабай. Чынлап та әби белән бабай булдык. Ирем минем инде төзүче, бик уңган, бик булган төзүче. Бергә менә шушы өйне бергә төзедек. Менә иң беренче эшләремдер булар. Илсия. Иң беренче Захира апа Омаровны эшләдем. Нәҗип абый Мазияров, Мәхмүт абый Газизов. Оннан соң бит әле мин Илсия Ләйсән берләшмәсе җитәкчесе дә. Менә Ләйсәнне 7-8 ел җитәкләгән дәврдә менә миңа 2 җыентыкта чыгарга өлгергә туры килде. Соңгы җимеш әлегә бу китапханә сәхнәсе дигән. Илсия, мин бит әле үзем туган төбәкнең тарихын, аномастикасын өйрәнеп, менә сиңа илтә юлларым дигән менә шушындай китапта чыгардым. Әле синең хикәяләреңне күрмим мин. Хикәяләр дә язасың. Хикәяләр, алар менә шушындай архивка туплангандарындалар минем әйеме. Менә Илсия, бер дә бу секретымны сиңа ачмыйчан булмый инде. Менә әлегә мин күңелем җырлый дигән менә хикәяләремнән тупланган, әзмәс тарихтан тупланган бер китапта әзерләп ятам әле. Менә бу көннәрдә Алла бирсә, нәшрияткә бәлки илтеп тә бирермен. Кызларым килеп җитте бугай. Әйдәгез, үтегез. Туган көннәрең белән, Роза. Юбилейларың котлы булсын. Сезне күрүемә бик тә шатмын, кызлар. Минем ирем Рәфкать. Туган көннәрне яратам бит мин, кызлар. Берсеннән-берсе котлаулар килә. Әле менә правительстводан котлау килде. Үзем укырга куркам дисәм дә була. Әйеме, Дания ханым, сез укып бирегез әле моны. Бик рәхәтләнеп. Хөрмәтле Роза Галимулла кызы, сезне Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем алуыгыз уңаеннан шын күңелдән котлыйм. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Президиумы әгъзасы, комитет рәисе Разил Вәлиев. Котлыйбыз Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән исем. Син аңа бик күптәннән инде лайыклы. Синең кешелеклелек сыйфатың менә синең алга куйган планнарыңда, эшләреңдә уңышларга китерә торгандыр дип уйлыйм. Син бик нәфистә, хатын-кыз өчен кирәк булган барлык сыйфатлар сиңа җыелган. Ул иң беренчеләрдән булып шәһәребездә татар китапханәсен ачты.
Ул китапхананы чынлап торып зыялылар мәдәни үзәгенә әверелдерде уларны, әйме? Үзәк китапханәдә күпме генә эшләп алмады, әйме? Эшләмәде. Анда яңа идея килде инде аның күңеленә. Ул уйлап зирә башлады. Менә шушы әдәбият музейын ачу турында. И Аллага шөкер, менә 5 ел элек шушы музей ачылып, менә бүген эшләп килә. Бу уникаль музей, әдәбият тарихы музейы. Анда материаллар безнең төбәктә, менә шәһәребездә яшәп иҗат иткән һәрбер язучы турында анда материал бар, анда мәгълүмат бар. Аларның ничек дип әйтгәндә, аларның папкалары бар, аларның картотекалары бар. Бөтенесенең менә нык күп материал җыелган. Ул үзе турында уйламый, ул эме, үзе турында уйламый. Ул обязательно кеше турында уйлый. Үзенең эше торып тора, кеше берәрсе, миңа берәр төрле ярдәм кирәк дип әйтсә, Роза менә бөтен эшен ташлап кешегә ярдәмгә килә торган кеше ул. Һәрбер әдәми затның яхшы сыйфатлары булган кебек, начар сыйфатлары да була, тискәре сыйфатлары да була. Миндә дә бар ул кызлар. Миндә дә бар. Мин беләсезме, мин илһамым килмәсә, бу стаканны менә монда да күчереп куймый торган кеше. Мин илһам кешесе диясем килә. Мин күп сөйләшеп утырырга яратам. Кемнәр генә сиңа сыкланмый, сөйгеле хуш исле кызыл розалар, тик гөлләрең шәнешкеләр генә саклый, сузылмасын өчен ят куллар, сузылмасын өчен ят куллар. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләре, кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләремнең кайнар хисләре. Күп сөйләшүчеләр исемлегенә безне дә кертергә була, әйме? Кая инде Гөлия, сирәк күрешәбез ич. Кызлар, әйдәгез, Лизага шалтыратыйк әле. Ни хәлләрдә икән? Шит илдән практикадан алар ноябрь аенда гына кайталар. Ой, сагындым да инде үзен. Сөйләшеп алыйк әле, әйдәгез.